Шунлыктан барыгызга да хәерле кичләр теләп, Саба дулкыннары телевидениесының бүгенгә булган чыгарылышын алга таба җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәрбез һәм инде үзләренең туган көннәрен, гомер бәйрәмнәрен билгеләүчеләрне зәңгәр экраннар каршында көтеп калабыз. Байлар сабасында гомер итүче әниебез Нуриева Марзия Наим кызын 60 яшьлек юбилей белән котлыйбыз дип язалар безгә юбилярның балалары. Кадерле әниебез, сине бәйрәмең, юбилеең белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Сиңа имин тормыш, бәхетле тыныч көннәр, иң мөһиме күңел тынычлыгы һәм кырыштай нык сәламәтлек, тормышыбызга ямь өстәп, авырмыйча яшәвеңне, озын гомер итүеңне телибез. Олы җанлы, ачык йөзле, киң күңелле, ярдәмчел, шәфкатьле бит син, әни. Киләчәктә дә бәхетең түгәрәк булсын, балаларыңның игелеген күреп, оныкларга кадерле әби-бабай булып, әтиебез Камил белән 40 елга якын янган гаилә учагын сүндермичә, бар канатларыгызны тигез кагып, яшәргә язсын. Кадерле әниебез, синең тормыш бик тә матур, күпләр өчен үрнәк булырлык. Рәхмәт дибез сиңа чын йөрәктән, синең гомер безнең горурлык. Син булганда без дә бәхетлебез, бөтен яме синдә дөньяның. Юбилеең белән котлап сине бәхет тели балаларың. Сиңа булган шиксез хөрмәтебез урын алсын йөрәк түрендә. Шатлык, куанычлар, зур бәхетләр юлдаш булсын гомергә. Сызлы баткан алсу таңнар көн дә сиңа бәхет эләшсен. Матур булсын килер көне, кайгы җиле бер дә тимәсен. Ал син бездән тәбрикләү сүзе. Шушы булсын олы бүләкләр. Тыныч тормыш белән шат яшәсин, озын гомер безнең теләкләр. Кадерле әниебез, бәхетең гомерле, гомерең бәхетле булсын. Сәламәтлек белән рәхәттә, тынычлыкта, муллыкта, тигезлектә яшәргә язсын иде сиңа. Зур хөрмәт белән әтиебез Камил, балаларың Миләүшә, Марат, Гөлинә, кияүләрең Рөстәм, Алмаз, киленең Гөлгенә һәм оныкларың диелә әлеге котлау хатында. Хөрмәтле Нуриева Марзия Наим кызын чын күңелдән без дә 60 яшьлек зур юбилее белән тәбрик итәбез. Саулык, сәламәтлек белән бәхетле матур тормышта яшәвегезне теләп калабыз. Sen sağ yere değilsen, uyumda da küngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömre. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömre. Ayşanmın ayı bolasa, görüp şol şeşlerini. Min dilim senin her vakit, yılmayıp yaşavanene. Doğan günün bileneni, kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömre. Böyle giderge dip suzan, matur şeşek beyleme. Min yaradan sine eni, kutlu bulsun beyreme. Doğan
Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез һәм инде зәңгәр экраннар каршына без Измә авылында яшәүче Гарифуллин Раил Нәгыйм улын көтеп калабыз. Измә авылында яшәүче әтиебез Гарифуллин Раил Нәгыйм улының 8 январь көнне гомер бәйрәме туган көне булып үтте дип башлана безнең котлау хаты. Хөрмәтле туган көн иясе, балаларыгыздан, якыннарыгыздан булган изге матур теләкләрне кабул итеп алыгыз. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине туган көнең белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып сөеп аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Син балаларыбызга да ягымлы дәү әти. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәрендә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләр сиңа. Әти, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Катлы көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп, озын-озак яшә. Кайгы хәсрәт мәңге юл тапмасын. Безнең тату бердәм уяга. Бар канатлы булып тигез яшәгез сез. Бәхет, шатлык татып дөньяда. Авырлыклар инде артта калды. Җиңеп бардыгыз һәрбер киртәне. Бәхет, шатлык һәм куаныч белән каршылагыз һәрбер иртәне. Киләчәктә сезгә күркәм тормыш, санамагыз сез үткән көннәрне. Мөмкин булса җыеп бирер идек дөньядагы барлык гөлләрне. Иң изге теләкләр белән әниебез, кызларың, кияүләрең һәм оныкларың диелә әлеге котлау хатында. Чын күңелдән сезне туган көнегез белән тәбрик итәбез. Туган көнең синең бүген, әти, картлык шатлык түгел димәле. Әни белән бергә балаларың яраталар сине беләле. Туган көнең бүген, газизә диебез, кабул итсен Худай теләкне. Безгә кирәк булып, өйгә терәк булып, яшәде йөзгә җиткәнче. Әни өчен һәр чак булдың терәк, безнең өчен булдың гөл үрнәк. Син булганда җирдә бәхетлебез, син булганда дөнья түгәрәк. Туган көнең бүген, газизә диебез, кабул итсен Худай теләкне. Безгә кирәк булып, өйгә терәк булып,
жеткенше Yazmış diyen aşı durmuş jile Türlü yaktan sine sınadı Dirişmeden tigizlere kaldı Şal şeşlerin mangay sırları Tuğan günün bugün Gazize biz Kabul etsin Xuday dilekni Bizga kerak bo'lib Uyga tirak bo'lib Yashadi yuziga jetgancha Bizga kerak bo'lib Uyga tirak bo'lib Yashadi yuziga jetgancha Bizga kerak bo'lib Uyga tirak bo'lib Yashadi yuziga jetgancha Олы Шуңар авылында яшәүче әниебез Нәбиуллина Хәдичә Вәли кызына 5 гыйнварда 90 яшь тулды дип башлана безнең чираттагы котлау хаты. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән сине туган көнең, олы юбилеең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт өстәүче олы җанлы изге кешебез. Ходай сиңа иң кадерлесе тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, иман байлыгы, хәвеф-хәтәрсез имин көннәр насыйп итсен. Безне сөендереп, оныгыныкчыклар сөеп, озак яшәвеңне телибез. Кадерле әниебез, безнең өчен бик тә кадерле син, безнең өчен олы бер терәк, сау сәламәт, озын гомер кичер, син бит әни безгә бик кирәк. Син булганга безгә авыр түгел, таңнарыбыз безнең бик тыныч. Әниебез, син булганга гына балкып тора безнең бу тормыш. Котлы булсын туган көнең, һәр чакта да бул син бәхетле. Яныбызда син булганга гына табып була олы бәхетне. Гомерләрнең кадерен белеп кенә яшә әле җирдә куанып, олы бәхет, тазалыклар телик, калган гомереңә җитәрлек. Кадерледән кадерле әниебез. Бәйрәмең котлы мөбарәк, бәхетең һәр чак түгәрәк булсын. Кайгы-хәсрәт күрми, безнең изгелекләрне тоеп, игелекләрне күреп, һәр мизгелдән тәм табып яшәсәң иде. Ходай Тәгалә сине саулыгыңнан айырмасын. Туган өебезнең бусагасыннан бер кайчанда бәхетсезлек атламасын. Безгә биргән хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа, әниебез. Кайчан кайтсак, ишек ачык була, каршылыйсың ачык йөз белән, авыр чакта җиңел булып китә, синең әйткән җылы сүз белән. Сине котлап көндә кояш чыксын, сине котлап җилләр иссеннәр, яшәү матурлыгы яме булып, калган еллар имин үтсеннәр. Иң изге теләкләр белән барлык балаларың, кияү киленнәрең, 15 оныгың, 16 оныгчыгың исеменнән кызың Җәүһәрия белән кияүең Шамил биелә котлау хатында. Хөрмәтле Нәбиуллина Хәдичә Вәли кызым, ихлас күңелдән сезне шушындый зур олуг юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Һәм инде алга таба да саулык, сәламәтлек белән балаларыгыздан, оныкларыгыздан, оныкчыкларыгыздан рәхим, шәфкать, игелек күреп, аларның мехрибанлыгын тоеп, алга таба да аларны сөендереп, аларга зур терәк булып яшәвегезне теләп калабыз. Şeşeler bilen ağardı dime Uylaman eken Korkılıp durunda Kolunda uzgen Şeşekler sıman Şıyılıdığın eken Senin yanına Şamasa Uttu ömürlerdi
bizge şırladı üsterdin bizini senin nazladı taralıştık biz dirli yaklarga biz barımızda rahmetli sina Partaymalı, engel partaymalı seni bitirizini yürek şalasa Mutlu ömürlerdi ayırmalı biz gelin gürlep yaşayısın Dünyada var biten geyler Saklarga giren bizge alarını Partaymasınlar bengige alan Engeyler bizini durmuşunu yemin Partaymalı, engel partaymalı seni bitirizini yürek şalasa Mutlu ömürlerdi ayırmalı biz gelin gürlep yaşayısın Байлар собасында яшәүче Хайбриев Рауф Нурсәйет улын 60 яшьлек юбилей белән котлыйбыз дип башлана безнең чираттагы котлау хаты. Кадерлебез, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә тигезлеге, балалар игелеге күреп, оныклар сөеп, һәр туасы көнгә шатланып, бәрәкәтле мул тормыш кичерүеңне телибез. 60 яшең килеп ишек каккач, мендем димә яшьнең түренә. Күңелеңдә калсын яз чуагы, гомер үтә диеп сүрелмә. Котлы булсын синең юбилеең, шатлык белән үтсен һәр көнең. Корышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Кадерлебез, алдагы гомер елларыңны да сау сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын сиңа диеп телибез. Әрнү сагыш белмичә, гел шулай киң күңелле бул. Изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, бергә күңелле яшәргә Ходай насыйп итсен иде. Ачык йөзле, уңган, кешелекле, ихтирамлы бит син, кадерлебез. Синдәй улы жанлы, төпле акыллы, ягымлы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер торучылар сирәктер ул. Киләчәктә дә бәхетең түгәрәк, гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Бар канатлы булып, гаилә тигезлегендә 33 ел янган гаилә учагының җылысын суытмыйча, балалар игелеге, оныклар куанышы гына күреп, күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын. Кадерлебез, сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә. Барыбызга кирәк терәк булып, талмый атла гомер үренә. Сәламәтлек ташламасын сине, һәр бер көнең үтсен шатлыкта. Яшәү яме, дөнья иминлеге юлдаш булсын сиңа һәр чакта. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка. Яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма.
Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гөлчәчәк, улларың Рәдиф, Рәниф, киленнәрең Алинә, Илвина, оныкларың Эмиль, Раян, Азалия. Хөрмәтле Хайбриев Рәүф Нурсәет, улы, без сезне чын күңелдән 60 яшь тулган шушындый гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Бәхетле булып, сау-сәламәт булып яшәгез. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле юлларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруы шушының белән ахырына якынлашты. Әгәр дә инде сез дә үзегезнең якыннарыгызны сөендереп, матур теләкләр юлыйсыгыз килә икән, Саба дулкыннары телевидениесе рәхәтләнеп, матур җылы эчтәлекле хатларыгызны кабул итәчәк. Языгыз, туган көннәре белән якыннарыгызны бергәләп тәбрик итик. Бүгенгә инде чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән саубуллашабыз, ялларыгызны күңелле үткәрегез һәм сезне яңа еллар белән